Hey, selam dostlar. Яңа рубриканың икенче чыгарылышы. Мин Илназ кызык-мызык сезгә чираттагы яңалыклар җыентыгы әзерләдем. Әйдәгез, башлыйбыз. Беренче яңалык безгә Яңа Зеландиядан килеп биреште. Биредә диңгез флоты хәрбиләренә тырнак буярга, макияж ясарга, хәтта ясалма кирпетләр куярга рөхсәт итәчәкләр. Әлеге яңалыклар үз көченә 1 ноябрьдә керәчәкләр. Хәзер инде Яңа Зеландия солдатларының иртән торгач вакыты ашарга, юынырга, кырнырга түгел, ә инде тырнак буярга, макияж ясарга китәчәк. Әгәр дә Россия армиясына да бу яңалык керсә, минем уйлавымча, менә бу солдат бик шат булыр иде. Делай красный шаг, мразь под ногами мгла. Сзади пустота, ты разрушила сама себя. По ушам ходят люди. Mail.ru компаниясе үткәргән сораштырудан соң Россиядә иң кирәкмәгән көнкүреш техникасының нәрсә булуын атадылар. Дуслар, видеоны кыска гына паузага куегыз да астка комментарийга языгыз әле. Сезнең өчен иң кирәкмәгән көнкүреш техникасы нәрсә ул? Әйе, кемнәр инде савыт-саба юу машинасы дип язган иде? Сез ялгышасыз. Сораштыру нәтиҗәләренә килсәк, кешеләр мультиварканың иң кирәксез көнкүреш техникасы булуын әйткәннәр. Дуслар, сез мультиварка белән кулланасызмы? Татарларның иң яраткан эчемлеге турында да бер яңалык бар. Йогайрат, сез син уйлаган эчемлек турында бармы, шей турында бара? Шүчүткенне капкан идем, күбрәк киткән тагында. Крокодил сайрап утыра, карлыган бу тагында. Врач-диетолог Елена Соломатина әйтүенчә, шәйгә сөтне артык күп салырга ярамый икән. Чөнки сөт шәй составындагы файдалы антиоксидантларны нейтральләштерә һәм инде нәтиҗәдә эш күперү яки башка проблемалар барлыкка килергә мөмкин. Диетолог шулай ук кайнар шәйгә бал салып эшене дә файдасыз дип белдергән. Һәм инде әлеге чыгарылышның соңгы яңалыгы үзешчәннәр, фрилансерлар яки инде самозанятылар турында. Бүгенге көнгә Татарстан буенча 37 меңнән артык үзешчән теркәлгән. Аларның 83% моңарчы үз эшчәнлекләрен бер кайда теркәмәгән булганнар. Шулай ук бик кызыклы мәгълүмат, 2019 елның 9 ай эчендә үзешчәннәр 50 миллионнан артык салым, ягъни налог түләгәннәр. Дуслар, шуның белән безнең әлеге чыгарылыш тамам. Бик зур рәхмәт сиңа ахырына кадәр карап бетергәнең өчен. Бик зур рәхмәт сиңа видеога лайк куйганың өчен. Һәм инде дуслар, комментарийга яки миңа сообщениега үзегезнең фикерләрегезне языгыз әле. Сезгә әлеге рубрика ошыймы? Аны дәвам итергәме? Сезгә нинди яңалыклар кызык? Барлык фикерләрне мин тыңларга әзер. Хафитегез тамагым кипте. Шәйгә сөтне әз генә салдым. Инде борчылмагыз. Шуның белән безнең рубрикабыз тамам. Сау булыгыз.